الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Нәрсә соң ул гыйбадәт? Гыйбадәт кешенең эчендәге һәм тышындагы Аллаһ Тәгалә сөйгән һәм разый булган барлык сүзләр һәм гамәлләр. Ничек соң без аның гыйбадәт икәнлеген беләбез? Коръәндә һәм Пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи ва саллям сөннәтендә әмер ителгән эшләргә, кылган гамәлләргә карап беләбез. Кешенең тышындагы гамәлләре күренеп торалар. Мисал өчен, намаз уку, ураза тоту, садака бирү, дуга кылу, хаҗ кылу, корбан чалу. Кешенең эчендәге гамәлләрен без Коръәнгә һәм Пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи ва саллям сөннәтенә таянып беләбез. Алар да бер генә төрле түгел. Мисал өчен, ярату, өмет, курку, тәвәккәллек, сабырлык һәм башкалар. Һәм Аллаһның иң яраткан нәрсәсе ул гыйбадәттә бары тик аны гына берләү, санап киткән нәрсәләрнең барысын да аңа гына багышлау, ул да булса тәүхид.